Сәлем дуслар. Biz bugün Рязань өлкәсе Касыйм татарларында айрыша популяр булган бер ризык пешерәбез. Ул камыр ризыгы. Ул аларда кунак өстәленә, туй табынына гадәттә куела һәм затлы ризыклардан исәпләнә. Ул ләвеш дип атала. Ләвеш безнең аңлавыбызча менә чебурекка охшаган камыр ризыгы була. Аның эшлеге инде йөзем, яисә кара җимеш, цукат булырга мөмкин. Без менә хәзер шуны пешерәбез. Инде башта камырын ясыйбыз. Камыр ясау бик гади генә. Менә алабыз без йомырка, бер йомырка. Аны тугылыйбыз. Салабыз ярты стакан сөт, җылы сөт. Булгатабыз. Салабыз bir 3 кашык эретелгән сыер майы, атланмай. Бераз гына туз салып җибәрәбез инде. Һәм чәй содасы салабыз. Менә шушылай гына чәй содасы салабыз. Һәм ун салып камыр ясыйбыз. Менә безнең камырыбыз шушылай әзер булып килә. Без аны хәзер кисәкләргә бүлеп җәябез дә эшлегебезне салып ләвешләрне ясый башлыйбыз. Дуслар, менә шушылай без хәзер камырны җәйдек бит инде. Йөземебезне салып чыгабыз менә шушылай. Әкрен генә, ипләп кенә. Һәм без аңа менә камырга күргәнегезчә шушы җайланма белән эзләр ясап чыктык. Чөнки без әле аны яңадан менә бу махсус кескеч белән өч почмаклап кисеп чыгасакбыз. Анысын инде күрсәтермен. Эшлегебезне салабыз. Һәм инде каплап чебурек ясаган кебек итеп кырларын шушылай без хәзер ябыштырып чыгабыз. Һәм менә шушылай эз буенча инде без аны яңадан әле кисеп чыгачакбыз. Ул өч почмак формасына килергә тиеш була инде. Менә шушылай. Һәм бу үч почмакларны без инде кызган майлы табада чебурек кыздырган кебек шушылай тиз генә кыздырып алачакбыз. Бу юлы инде без менә әйткәнемчә аңар киптерелгән менә шушындый җимешләр салабыз. Цукаты. Ләвешләребезне менә шушылай без ике яклап кызган майда шулай кыздырып алабыз. Дуслар, менә безнең Касыйм татарларынча әзерләнгән ләвешебез шушылай матур булып кына пештеләр. Менә без аның хәзер эшлегендә күрсәтәбез әле сындырып. Менә шушындый тәмле генә ризык, матур гына ризык килеп чыкты.